Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Казанлыларга үзләрен бәхетле тою өчен айына бер кешегә 158 мең сум кирәк. Супер Job порталы ачыклаган моны. Син бәхетлеме? Юк булып чыга. Алайса, мин дә мактана алмыйм инде. Казанлы Денис Электроник Шарипов Counter-Strike Global Offensive дисциплинасында Nami командасы составында Blast Premier Global Final 2020 турнирында жеңүү яулады. Бірнеде аңламағандар үшін ватандашыбыз $600 000 призы фонды болған компьютер ойыны бойынша бикте дәрәжәле турнирда жеңүү яулый. Алдағы мәгълүматны искә алсак, Денис Шарипов бик бәхетле инде хәзер. Әгәр сез әлегә кадәр Кибертат 2077 дигән роликны карамагансыз икән, хәзер үк табып карагыз. Аны без Татарстан News ясадык. Әле узган атнада гына тәкъдим итсәк, видео инде федераль дәрәҗәдәге масса күләм мәгълүмат чаралары һәм журналларда таралды. Үз-үзебез белән горурланабыз. Путин аквадискотека турындагы сорауга җавап бирде. Сарайның аныкы түгеллеген һәм хәтта бер кайчанда туганнары милке булмавы турында белдерде ул. Без моны булай да белә идек. Узган җомгада Геленджиктагы сарайда Мыш һәм Россия бер журналистлары булды. Бинадагы ремонт яисә төзелеш эшләре өчен җавап бирүче прораб әйтүенчә, анда апарт-отель булачак. Мондый отель хуҗасы Аркадий Ротенбергтан көнләшәбез. Бөтен ил күләмендә нинди реклама ясалды. Казан мәктәбендә балаларга идәнгә төшкән пилмәннәр ашаткан пешекчене эшеннән алганнар. Балалар исә шатлыкларыннан әтиләренең гаражларына барып, чиста гудрон чәйнәргә йөгергән. Иптәшләр Telegram каналы Әфганстанда татарлар яшәве турында язма урнаштырды. Тагын берничә көннән миллиард татар каналы Иранда да татарлар булуы турында язып чыкты. Әмма безнең турында иң шәп фикер Путиннан булды. У нас без татар невозможно. Казанның элекеге полицейский клибы YouTube'да 33 миллион тапкыр каралган. Җырчы Хабибның Ягода Малинка җырына төшерелгән видеосы турында сүзебез. Видеога ләккән полиция хезмәткәрләренең Казанны менә шул рәвешле танытулары куандыра. Әлмәт мэры Instagram'дагы аккаунтында түбәләрдәге боз сөңгеләре турында аның үзенә директка язып зарланып булуы турында хәбәр итте. Казан мэры да кар турындагы гозерләрне директына кабул итә башласа иде. Аноним булып калырга теләүче бер кеше Навальныйны яклап роликлар ясата башлады. Андый видео ясарга ризалашкан бер Казан тиктокеры эше өчен 170 мең сум алган. Менә бит, тагын бер бәхетле казанлы. Әйтмә дә. Татарстан авылларында алкоголь сатучы кибетләр ачылачак. Моны тәкъдим итүчеләрнең берсе Татарстан Республикасының Госалкоголь инспекциясе. Бу яңалык безне шаккаттырды һәм безнең әйтер сүзебез бар. Халыкны чиртүдән туктагыз. Нарзан белән Ессентуки сатучы кибет ачыгыз әнә. Казан хакимияте урам музыкантлары эшчәнлеген контрольгә алачак. Мэрияны борчыган иң зур сорау аларның тышкы кыяфәте, киенүләре матур түгел диләр. Кешеләрнең үзләре теләгәнчә киенергә хаклары барлыгын мэриядә белмиләр. Кызганыч, белмим, киенүләре ошамаса, әнә блоннарны, ишәк матросларны шишендерәсез дә костюмнарын музыкантларга бирәсез. Вәссәлам. Дуслар, сез узган атнаның төп яңалыклары белән таныштыгыз.